TV. Тәүлекнең хәерле сәгатендә сәламлыйм сезне дуслар. Аңлаганыгызча, без хәзер сезнең белән ипләп кенә 15 җырчыны позицияләр буенча урнаштырып чыгарбыз. Араларында дистәләгән еллар буе җырлап килгәннәре дә, күптән түгел генә тәүге адым ясаганнары да бар. Әмма һәрберсен сәхнә, тамашачы һәм ниһаять хит-парад бәйли. Сәхнә дигәннән җырчыларга чыккач 100 мәртәбә укып та, җырның сүзләре онытылу күренеше белән һәркем таныштыр. Әйдәгез әле, бүгенге музыкаль каймак хит-парадында шул турыда сораштырып, артистларыбызның әлеге очракта үзләрен ничегрәк тотуы турында белешик. Әлеге хәлләр турында мин иреккә җиткермен. Күп сөйләмик, башлыйк. Хит-парадны ачып җибәрүче Лилиана Ирназарова форс-мажорлар һәр кемдә дә була. Дөрес итеп анардан чыга белсәң, аның куркыныч чагы күренми дә дип саный. Бер вакыт Ирназарова Сабантуда чыгыш ясаганда яңа җырының сүзләрен оныткан, аптырап тормаган, бөтен куплетта да беренче куплетны җырлап чыккан. Кушымтаны исенә төшерә алмый азапланганнан соң, үзе тиз генә 4 юллык иҗат итеп, шуны кушымта итеп җырлаган. Югалып калсаң, сүзләрне онытсаң, халык сине шунда күтәреп ала, чөнки син фонограммага җырламыйсың, дип фикере белән уртаклашты 15-нче баскыч иясе. Kileşek digen yolga Bar adımlar da ayrıla Onga bulmazsa solga Sak adımlar bilen atla Kileşek digen yolga Bar adımlar da ayrıla Onga bulmazsa solga Akkarana onga songa Ayıra belu gerek Bu durmuşta bəxtliler Bulsunlar eyde kübrek Akkarana onga songa Ayıra belu gerek Bu durmuşta Şular bula barsı da Eğlenmesin yalgız şular yürekler yarasına Yalgız şular sataşular bula barsı da Eğlenmesin yalgız şular yürekler yarasına Karada unasını ayıra belu gerek Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek Karada unasını ayıra belu gerek Durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek Akkarana unasını ayıra belu gerek Bu durmuşta bəxtliler bulsunlar eyde kübrek Akkarana
хит парадын дәвам итеп 14-нче позиция иясе Илмир Слеймановга сүзне тапшырыйк. Әлеге тема Илмирга бик тә туры килә. Чөнки җырчы еш кына сүзләрне оныткалы икән. Айрыша яңа җыр яздырса, бишләп концертта башкармый торып, ул аның сүзләрен өйрәнеп бетерә алмый. Ятлаганда кебек, тик сәхнәгә чыгуга ынтыла бит дип елмая Слейманова. Шуңа да сүзләрне кулына да язып чыккалый, сәхнә идәненә дә текст язылган кәгазьләрне урнаштырырга мөмкин. Тик бу гел кабатланмый. Җыр яңа вакытта гына, ә күпләр яратып өлгергән «Әллә син, әллә мин» композициясе Илмира инде күптән башкара, шуңа күрә безгә ул аны яттан җырлап бирер. Şaqlap yakından belmiyim bitengini yürekten ayırası bulgaş ezgi yağır yuva ismengni ellesin ellemin elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan aşık gözlerinin de jilleri tınmadı bizning mehbetinin devamı bulmadı kütten indi hazır bulutlar taraldı bizning yürekler yaralı ellesin ellemin elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan ellesin ellemin elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan ellesin ellemin elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan ellesin ellemin elleyik bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigasın nige biz kavuşkan nigasın nige biz kavuşkan Хиппаратның 13-нче баскычын бу атнада Алина Әхмәтшинага тапшырыйк. Алина җырның сүзләрен онытудан әллә ни курыкмый икән. Чөнки мондый ситуация бик сирәк очрый. Очраса да, анысы да туганнары, дуслары, якын кешеләре каршысында чыгыш ясаганда. Алар каршысында җырлаганда икеләтә җаваплылык тоясың. Бәлки шуңа күрә дулкынлану аркасында сүзләр онытылырга да мөмкин ди Алина үзе. Әмма куркырга кирәк түгел. Чөнки онытылган сүзләр ничек тиз онытылган,
кирәкле моментта шулай тиз искә төшеп куя икән. Димәк, бу артистта үзенә карата тагын бер тапкыр ышаныч уятыр өчен менә дигән аргумент. Otlarımda yanırma Gözüm düştü gözlerine şımırtay qara gözler Şımırtay qara gözlerge aşık bulmay kimi tözer Şımırt qara gözlerinden bir öpüp alırga Yanğan yürek yansın diye butlarında yanırga Şımırt qara gözlerinden bir öpüp alırga Yanğan yürek yansın diye butlarında yanırga Şımırtay qara gözünden gözlerimne alalım Gözlerimden nur bürküle eytir sözler davalmayım Şımırt qara gözlerinden bir öpüp alırga Yanğan yürek yansın diye butlarında yanırga Şımırt qara gözlerinden bir öpüp alırga Yanğan yürek yansın diye butlarında yanırga Жырның сүзләрен 100 кат укыйсың, җырларга чыгасың һәм проигрыш вакытында сүзләр баштан ышып чыгып китә. Бу күренеш бәхетле егетләренә бик туры килә. Әмма куркыныч түгел, куплет башлауга сүзләр яңадан искә төшә дә куя. Хәтта егетләр үзләрен яңадан тугандай хис итә башлый. Сүзләрне онытмау сире гади. Җырны ятлаганда аның сүзләренә, эчтәлегенә игътибар итеп, нинди дә булса күренешне күз алдына китерергә кирәк. Җырлаганда да шул ассоциация исеңә төшеп, сүзләрне онытырга ирек бирмәячәк дип киңәш итә егетләр. Әлеге лайфхакны язып алыгыз. Кирәк булуы бар. Килешеп тизрәк Син миңа кирәк Син диеп тибә Ашкына йөрәк Синең зур бүләк Килинде тизрәк Синдәй асыл кош Дөньяга сирәк Ашып кил Аккошым Татлы хыял Биленишкә тал Иреннәрең бал Бул син җанга ял Кил Килсен сымламас Күңел моңлана Син янда булсаң Булып каралган 11-нче урынга лайык җырчы Айгөл Рәхимова дөнья хәлен белеп булмый дип, җыр текстларын һәрвакыт үзе белән йөртә. Кайбер җырларның сүзләрен онытырмын дип уйласаң, чыгыш алдына бер кат укып искә төшерәм, ди ул. Оныткан вакытларында я җырлаган куплетны кабатлый, я үзе уйлап чыгарып, яңа куплет җырлый. Кайвакыт җырлап бетергәч, карале, мин уйлап чыгарганы шәбрәк тә булды ахыры дип клип тә йөргәли Рәхимова. Аның башкаруындагы ашыгып юлларга чыкканда җырының сүзләрен инде үзгәртәсе юктыр. Айгөл аны яхшы хәтерли. Чөнки соңгы арада ул аны еш башкаргалый. Бүген нәкъ шул җыры белән Рәхимова хит-парадта 11-нче. Yıldızlar günləşir tünlərdə Yolumda ot bulub yanar mı?
урын алучы чәчкә кайбер артистлар кебек үк җырның сүзләре онытылган очракта иллә системасын куллана. Әмма җырчы әлеге хәлне начар дип санамый. Киресенчә, әгәр дә син онытылып, тукталып калгансың икән, халык синең фонограммага җырламавыңны белеп дәррәү кул чаба башлый. Кайберәүләре җырларга да керешә, ди ул. Билгеле, халыкның җырлавы ул җырчы өчен стимул гына. Моменталь рәвештә сүзләр искә төшә дә җырлап җибәрәсең. Нәтиҗәдә залда, чыгышта җанланып китә һәм син катастрофа дип уйлаган ситуация чын шоуга әверелә. Шундырак фикерләр җиткергән чәчкәне җырлатып алыйк. Иң яхшы көн җыры белән ул 10нчы урында. Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда, моңзары да, шатлыгы да барысы артта. Юксынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен, язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген, иң яхшы көн әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья, югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта. Бер яктан батса да кояш, һичшиксез ышан, безнең таңнар сызлы батыр. Икенче яктан иң яхшы көн әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Казан! Татар радиосының туган көне уңайнан ачык һавада зур концерт! Ришат Фазлиәхмәтов, Илмира Нагыймова, Артур Марат, Эльмира Сөләйманова, Ирка, Ринат Рахматуллин, Салават Гүзәлем, Риза Зинә Рамазановлар, Әмдүнә Тимергалиева, Алсу Азат Фазлыевлар, Айваз Садыров, Гөлназ Сафарова һәм тагын бик күп танылган артистлар. 23 август Горький Әмәт паркы, кичке 7. Тамаша бушлай. Генераль партнер Кукмара Металл Савыт Саба заводы Ошык акционерлык җәмгыяте. Генераль элемтә партнеры Тателеком Ошык акционерлык җәмгыяте. Автопартнер Nissan автомобильләренең рәсми дилеры Кан Авто компанияләр төркеме. Партнер Глобус кибетләр шелтәре. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт. 11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Әмінә Рамил Галимҗанов башка җырчылардан айрымалы буларак сүзләрне җырлаганда түгел, җырларга чыгар алдыннан оныта икән. Сәхнә артында искә төшерергә никадәр генә тырышмасын, булдыра алмый. Киресенчә, бутала бетә. Сәхнәгә чыгып басуга шалт итеп җырның сүзләре искә төшә, ди Галимҗанов. Шулай да оныта калса, башка куплетларны әлегесе урынына куеп җырлап бетерә ул. Бүгенге җырның һәр куплеты да үз урынында. Үзгәртергә кирәкмәс. Ялгышлар була, юллар гел бұрма, тигіз акмый һәр шакта йылға. Сукмактан узам, юлларда тузам, сыкрап йылы йөрәк шул заман. Түзничә булмай, көннәр сыналмай, сынауларсыз бу тормыш бармай. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямен, аңлап ныграк әл яшимен.
Йырак аралар, һәрбер яралар Түзәлмәс бит яшәргелар Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей Йөрәккәем нишләргә белмей Түзмичә булмай, көннәр сыналмый Сынауларсыз бу тормыш бармый Музыка каймак хит парадының үзәк позициясын Айдар һәм Алмаз Юнусовлар бүлешер. Егетләр җирнең эченә кереп китеп башкарган очракта сүзләрне онытмыйсың дип саный. Дуяк булгач, җирнең сүзләрен дә ятларга җайлы аларга. Беренче куплетны Алмаз җырлый, икенчесен исә Айдарныкы, өченчесен бергәләп башкаралар. Сүзләр онытылса, темага туры китереп башка эмоциональ сүзләр табып алып җырлыйсың. Бернинди дә куркыныч юк дип килә егетләр. Бүген ничек бар шулай? Эмоциональ сүзләрсез генә 8нче баскычта алар кил инде дип җырлап бирерләр. Ал шәшәкләр үзем, юлларыңа тезем, җыям сиңа шәшәк бәйләмен. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул, кайчан җитәр күңел бәйрәмен. Кил инде, кил инде, кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Canım мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Без үтәсе юллар, җитәкләшеп куллар, еллар белән еллар арасы. Һаман килмисең, хәлемне белмисең, тирәнәя йөрәк ярасы. Кил инде, иркәм, мин сине һаман да көтәм. Татарстанның Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов үз гомерендә әлеге ситуация белән ничә тапкыр очрашты икән. Иң мөһиме, чыгу юлы бер. Истә калган куплетны җырлыйсың. Яки халыкны җырлатып аласың. Шунысы игътибарга лаек. Фонограммага җырламыйсың, бу тамашачы каршысында синең дәрәҗәне күтәреп җибәрә, ди җырчы. Айдар Галимов күп атналар хит-парадта катнашып, бүген 7нче позицияга урнаша. Җыры безгә яхшы таныш. Яшәп калык дип атала һәм без аны хәзер үк ишетербез. Безне сынаса да, язмышы безне кыйнаса да, сагышка юл куймабыз. Без бит җиргә яшәр өчен, яшеннәрдә яшьләр өчен, җырлар өчен тулганбыз. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Язмышларга каршы барыйк, кайгыларга башны салмыйк, бирешмичә җилләргә. Шат елмаеп хәл белешик, шатлыкны уртак бүлешик, иң бәхетле көннәрдә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә.
6-нчы позиция хуҗасы Илмира Нәгимова җырлый башлаган вакытларында сүзләрне еш оныткалаган. Хәзер алай ук түгел, әлеге хәл сирәк кабатлана, ди җырчы. Яңа җырлар белән мондый хәл күзәтелми, ә менә шул вакытта элегрәк башкарган җырларны җырларга туры килсә, сүзләрнең онытыласын көттә торды Нәгимова үзе. Шуңа да ул алдан әзерләнеп иске җырларны берничә тапкыр җырлап исенә төшерә. Хит-парадта җыры иске түгел, ул популяр һәм актуаль. Уфтанлык, зарланлык тормыштан 6-нчы урын. Тормышның бір шулы шағында ташламасын бізні сабырлық, жеңіп шығардай көшілер болсын, еңні басқан шақта ауырлық, матур дүнияларыны көмекі біз, yok бары керекместей зарларға, тұрмыш юллары кең ашыла, мақсатлары барларға. Уфтанмык, зарланмык, тұрмыштан зарланырға юқтыр сәбәбі. Ғүмір қысқа бүгін яшәлі, тоқталғанша сәғаты. Музыкаль каймак хит-парадының беренче бишлеген ачып, сүзне Илдар Әхмәтовка тапшырабыз. Элек онытмаса да, соңгы арада Илдар да сүзләрне оныткалый башлаган. Әллә смартфон хәтерне бетерә микән дип тә уйлана башлаган Әхмәтов. Шуңа да карамастан, ничек тиз оныта, сүзләрне шулай ук тиз исенә төшерә икән тагын үзе. Онытмас өчен җырларның мәгънәсенә игътибар итәргә һәм аны ешрак башкарырга кирәк дип саный. Илдар Әхмәтов инде ничә атналардан бирле хит-парадта саташуларын мәллә дип җырлый килә. Бәлки ул моны сүзләрне онытмас өчен эшли торгандыр. Йокылларга җыйынсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә? Икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Әй рәхәт булган икән ул, янымда син булганда, тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. Тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. Музыкаль кайма хит-парадын дәвам итеп 4-нче позицияга Ландыш Нигъмәтҗанованы урнаштырырбыз. Ландыш алдагы резидентлардан айырмалы буларак, текстлар онытылса берни дә эшләми икән. Онытырмын дип тә курыкмый,
Курыкса да, қолға, кәгазгә язып чыгу күренеше гомумән аның өчен ят нәрсә. Оныта калса, искә төшкәч калган урыннан җырлап китә. Вәссәлам. Иң мөһиме, үзен ничек бар шулай күрсәтәм. Үзеннән әллә кем ясарга яратмыйм да, җыенмыйм да, ди Нигъмәтҗанова үзе. Тамашачыдан Ландышның адресына шәхсән шушы ситуация буенча бернинди дә шелтә сүзе ишетелгәне юк икән. Димәк, яраталар. Әле йыллата, әле җырлата, туялмый икән күңел туймаса. Күрешүләрне безгә бәгәрем, әле көтәсе тагын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзем, йөгерим икән әллә булмаса. Сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзем, йөгерим икән әллә булмаса. Сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Әллә саргайсын, әйдә диләрме, йөрми дә сыман сәгать телләре. Әйтүе генә җиңел тоела, бер атна бит ул җиде көннәдә. Юлларны белеп яныңа үзем, йөгерим икән әллә булмаса. Сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Музыкаль каймак хит парадының беренче эшлеген Линар яшен ачып җибәрә. Егет үзе сүзләр язганга, җырлаган вакытта текстны онытса, автомат рәвештә рифмага туры килә торган берәр сүз кыстыра икән. Я булмаса, бэк-вокалны тыңлап торырга туры килә аңа. Яңа сүзләр кыстырып, китереп бетерә торгач, әлеге вариантны шәп дип табып, җырны үзгәрткәне дә булган егетнең. Мәсәлән, оппа, нинди кыз бала җыры ике варианттан тора икән. Тик яшен бер вакыт буталып, барыбер яңа вариант урынына искесен җырлый башлаган. Тамашачының дөрес вариантны җырлап утыруын ишеткәч, сүзләрне искә төшереп, тиз генә хатасын төзәткән Линар. Күзләр яна җырының башка бернинди варианты да юк. Булмаячак та. Шуңа күрә Линар аны безгә ничек бар шулай башкарыр. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакла сабыеңны бәхет итә бирми. Аның күзләре яна, аның күзләре яна, аның күзләре яна. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакла сабыеңны бәхет итә бирми. Сине төннәрем үләп ята, инде сагынган һәм йокысы кача, үләп ярата, сиңа көндә шаша, бүләктең канатлар шулар белән эчә. Арагызда булыр давыллар һәм әлбәттә җилләр, бергә булсагыз гына мәхәббәтегез җиңәр. Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган. Ышаныгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк, сайламаган, сайламаган. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакла сабыеңны бәхет итә бирми. Лидерлар эшлеген дәвам итеп, икенче баскычта Галимҗанов Сөләйманова дуэтын урнаштырып куйык. Әлеге башкаручыларның сүзләрне онытканда нишләүләре турында инде сөйләштек. Бергә җырлаганда хәлләр күпкә җиңелрәк. Берсе онытса, икенчесе булыша, икесе дә онытса, юк, алай була алмый. Торгандыр, һәр хәлдә Илмира белән Рамилга бу хас түгел. Сүзләрне аларга бирик. Димәк, мин яшим синдә икенче позицияда.
Müşkelerden müşke kıllar Yarattu mınarım Canımda tınlale Kullarında Güzlerinde Yüreğimde Demek niye şimisinde Kullarında Güzlerinde Yüreğimde Demek niye şimisinde Alдағы жырчылар күбік хәзір жырлаячак егетләр дә дуэт жырлаганда онытылу күренеше сирәк күзәтелә дип саный. Сүз Айрат Сафин һәм диджей Радик турында. Ә менә айрым жырлаганда сүзләрне онытсалар, барлык очракта да диярлек халык булыша икән. Чөнки егетләрнең жырларының күбесе дәртле, популяр, күпләр аны яттан белә. Бүгенге жырлары да шул исемлектән. Күп атналар хит-парадта катнашып, бүген Радик белән Айрат абсолют позицияга урнаша. Жырларын инде ятлап өлгергәнсездер. Кушылып жырласагыз да була. Кадерле балам, бар анай, тәрәзәдән күзіңні алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Бүгін бізде гірлеп туй бара Матур үстәләр кырылган дус туганнар жыйыла Bir-birine sirli күзләре Нурдай балкый йөзләре Күңелләрен җилкене дәрә Әше сүзләре Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар Ике йөрәк, ике яр Икесе дә гаршыклар Вәгъдә биреп балдар киеп Канатланып очтылар Ике йөрәк, ике яр Икесе дә гаршыклар Вәгъдә биреп балдар киеп Канатланып очтылар Жырлар, жырчылар төрле. Аларның жырлау стажы да айрыла. Тик текстны оныту күренеше бер көнне дә шитләтеп узмый икән. Билгеле, һәр кем үз осталыгы белән тәҗрибәсеннән чыгып эш итә. Эш дигәннән мин үз эшемне башкардым. 15 позицияга артистларны урнаштырып чыктым. Саубуллашып торыйк. Сезнең белән мин иркә булдым. Үзегезне саклагыз, сау булыгыз.